Мен Ибрагимова Роза Рашид кызы. Саратов шәһәренең татар теле гимназиясының татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Минем тәҗрибәм зур түгел, мин 5 ел гына укытам, ләкин шул вакыт эчендә дә үземне актив укытучы дип саныймын, чөнки төрле конкурсларда катнашам. Укучыларымны актив, иҗади булуына мин сәбәпле дип уйлыйм, чөнки аларга иң беренчедән үзем үрнәк булып килдем. Үз эшемне бик мөһим дип саныйм. Мин татар теле һәм әдәбият 1-нче сыйныфтан алып 6-нчы сыйныфка кадәр укытам. Ник мөһим дисәк, чөнки бала чактан мәхәббәт, хөрмәт телгә, туган телгә, традицияларга тәрбияләсәң, мин уйлыйм, инде ул өмер буена баланың, кешенең күңеленә тулып калыр дип уйлыйм. Сез һөнәрегез буенча экономист, икътисадчы, ни өчен менә татар теле укытучысы булырга ниятләдегез? Татар теле укытучысы булырга мин әйтәләм, татар теле укытучысына булуыма сәбәпле минем балаларым, минем 3 балам бар. Алар һәммәсе укыдыр татар милли гимназиясында. Мин инде балаларыма да якынрак булырга, бала вакыттан яратам татар телен, татар традицияларын, алар минем күңелемә бик якын. Шуңа күрә мин танышып безнең директор белән. Ул миңа шундый тәкъдим итте, переподготовка үтәргә һәм укытучы булырга. Мин риза булдым, укыдым, тырыштым һәм нәтиҗәләрем бүгенге көндә яхшы дип саныйм, чөнки мин татар теле, иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы конкурсында 2-нче урын яуладым бу ел. Алда таба да уйлыйм шулай актив катнашырга. Үзем татар теле укытучысы һәм әдәбият укытучысы булып эшлим һәм 5-нче сыйныфның җитәкчесе булам. Үз сыйныфымда тырышам балаларымны бүтән милли конкурсларда актив катнашсыннар өчен. Мондый костюм, милли костюмга ушып торган минем бер укучымның әнисе типте миңа. Анарга бик рәхмәтлемен. Минем укучыларым, алар шундый иҗадилар, алар милли бәйрәмнәргә милли киемнәрдән кинәнеп йөриләр. Җырлар, татар телендә җырлап, кинәнеп шатланып җырлыйлар. Без Пенза өлкәсенә дә барабыз конкурсларга, татар телендә үз эшләребезне тәкъдим итәбез. Ульяновскига да, Казанда да онлайн катнашабыз. Эшебезне актив алып барабыз дип уйлыйм. Бүгенге очрашудан нинди яңалык алып китәсез? Мин һәрбер очрашудан илһам алып киләм. Күп укытучылар үзенең тәҗрибәләре белән уртаклаша. Һәрбер укытучыдан ниндидер яңалык, ниндидер яңа ысуллар, ниндидер яңа сайтлар алар тәкъдим итә, шуларны шатланып кулланам. Һәр вакыт фото-видеога төшерәм. Бер айдан соң да карыйм кабатлап, 2 айдан соң да уйлыйм, мине дә бу ысулны кулланганым юк, бу ысул белән кирәк эшләргә, эшләп карарга, нинди нәтиҗәләргә китерер. Миңа бик кызыксыну миндә уята. Яңа уку елына үз алдыгызга нинди планнар куясыз? Нинди планнар куям? Иң беренчедән уйлыйм, Алла кушса, киләсе елда тагын конкурска һәм инде 1-нче урын яуларга дип тырышырмын.